Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Ushbu dunyolarni yo'qdan bor qilib, bizlarni har doim o'zining eksiz-cheksiz ne'matlari bilan ne'matlantirib turuvchi Janobi Haq Alloh subhanahu va taolaga eksiz-cheksiz hamd sanalarimiz, shukronalarimiz bo'lsa yarar edi. Hamda alamlarga rahmat bo'lib jibarilmish Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge ko'ngillarimizning turlaridan chiqib turgan salovat sharifalarimiz erishsa yarar edi. Hurmatli din qardaşlarım, hurmatli musulmonlar, yana eng xayrli kunlarda Sayyidul Ayyam juma kunlarida, eng xayrli yerlarda, masjidlarda yig'ilishdik. Alloh taolo hamma bizning da shunda keluvlarimiz sababli har bir odimlarimiz sayin bizning kimchilik gunoh xatolarimizni yorliqasin hamda shu odimlarimiz sayin endi ko'pgina ezguliklarga, savoblarga erishishga nasib va muyassar eylasin. Alhamdulillah, hurmatli din qardaşlarım, shunab da aytib ketganimcha endi bugun bizning juma kunimiz, ammo endi bugun bizning shushu juma kunida ikki bayram to'plandi. Birisi endi ul juma hurmati, juma kuni, juma bayrami har bir otna sayin jumamiz bor alhamdulillah buyuk kunlarimizdan. Ammo naq shulay bugun endi bizning harom oylarimiz bora bilamiz hamda harom oy shushu Muharram oyining eng xayrli kuni bo'lgan 10-kuni. Ya'ni bilamiz, harom oylar to'rtov bo'lib tura turgan, yesh qavatli esingizda qolsin deb endi raddan bora turganlari uchov Zulqa'da, Zulhijja hamda Muharram oyi, ayrim bo'lib tura turgan Rajab oyi. Hamda mana bu oyimizda bugungi kunda biz Muharram oyida yashaymiz. Bu da harom oylardandir. Qilingan ezguliklarning savobi orttirila, hamma naq shular qarshilik endi gunohlarning da jazosi orttirila. Shunga ko'ra shu oylarda diqqatli bo'laylik. Hamda bigrak da shu oyning Muharram oyining bugungi eng xayrli kuni, u da bo'lsa Ashura kuni. Ashura endi 10 degan so'zdan olina, 10-kuni bo'lib turadi. Shunga Ashura kuni deb berildi ismi. Bu endi umuman dunyoda, islom dunyosida tugul, umuman Adam alayhissalom churidan olib endi musulmonlar tarafından, boshqa qavmlar, boshqa payg'ambarlarning qavmlarining tarafından hurmat etiladigan kunlardan bo'lib turadi. Bu kunlarda bilamiz endi har birimiz eng ustun amallardan bo'lib turadigan, endi mashhur bo'lgan amal ul da bo'lsa o'raza tutuv kuni. Bugun da esa masalan endi shu o'raza tutamiz alhamdulillah, o'raza tutiladigan kunlardan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislarida kela birsida masalan G'arafa kuni bilamiz, o'tgan ham kelajak yilning uchun gunohlarning uchun tavba bo'lib tura, endi g'afu etiluvi bizga sabab bo'lib tura. Ashura kuni esa o'zgan bir yil uchun deb keltiriladi. Hamda Muslim hamda Buxoriy endi jiyintiqlarida, sahih jiyintiqlarida bu kunning haqidagi so'zlarimiz Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hijrat qilgandan so'ng, hijratdan so'ng yahudiylarning ko'ra shu kunni hurmat etib o'raza tutganlarini ko'ra hamda so'ray, "Ne uchun shu kunni o'raza tutasiz?" Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga javob bo'laroq ne deylar? Bu kunni Musa alayhissalom qavmi bilan birga Fir'avndan qutuldi. Ya'ni dengizning ochilgan kuni 12 ga bo'lina, 12 shu yo'llar bilan chiqalar Banu Isroil qavmi Musa alayhissalom bilan birlikda hamda bu Fir'avnning yo'q etilgan kuni, botirilgan kuni. Shunga ko'ra shu kunni hurmat etib o'raza tutamiz deb javob qaytarila. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayta, Musa alayhissalom bizning qardoshimiz hamda biz anga loyiqliroq dey, hamda shulay bu kunni o'raza tutarga amr etdi. Ya'ni kun boshlangan bo'la endi Payg'ambarimiz xabar jetkiza ayta, taratg'iz xabarni shu kunni hali oshamagan kishilar oshamasinlar, da o'raza tutsinlar bu kunni. O'raza kirgan kishilar o'razalarini davom etib tamomlasinlar shu kunni deb, shulay etib indi o'raza tuturga. Hamda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam endi shulay Muslim jiyintig'ida boshqa bir hadis keltirila ayta, Payg'ambarimiz kelasi yilga inshaalloh erishsam dey, nasib bo'lsa Ashura kunni 9-i hamda 10-si o'raza tuturman dey. Inshaalloh dey. ягъни 9 һәм 10 көнен ураза тотырмын дип. Әмма инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм рәхмәтле була, Аллаһ Тәгаләнең хозурына күчә, киләсе елга ирешми Ашура көненә. Шулай итеп, безгә инде өндәлә бу көндә, Ашура көндә 2 көн ураза тотырга, яһүдиләргә ошамасын өчен. 9-ы, 10-сы яки 10-сы, 11-е. Ягъни кемдер инде кичә тотты, бүген тота, кемдер бүген тотып, иртәгә тота. Әмма кичә тотып, бүгенге тоткан кешеләргә тагын бер шатлыклы хәбәр, бер мәсьәлә җиткезәсем килә, кулланып калыгыз дигән Табаряни җыентыкларында хәдис килә, хөрмәтле җәмәгать, кемдә кем харам айларда, харам айларда пәндишәмбе, җомга һәм дә шимбә көнне 3 көн рәттән ураза тотса, атнаның нинди атнасы булса аермасы юк. Ягъни пәндишәмбе, җомга һәм дә шимбә көнне 3 көн рәттән ураза тотса, 900 ел ураза туктаусыз гыйбадәт кылган савапка ирешер ди. Әлхәмдүлилләһ, бу елны Гашурабыз шулай туры килде. Пәндишәмбе тотып, җомгасын тотып, шимбәсен дә тотсагыз, шушы савапка иншалла ирешәсез. Ягъни бу хадис җыентыкларыбызда бар, хөрмәтле җәмәгать, фазыйләтле гамәлләр 900 ел туктаусыз, әле 900 ел яшәгән кеше юк арабызда. Ә монда бит әле туктаусыз гыйбадәт кылган савапка ирешерсең ди. Әйе, кешегә авыр тотынырга уразаларга, башка айда бәлки бу эшләнмәс, әмма менә монда кемнең форсаты бар, кичә кем тотты уразаны, бүген кем тота уразаны, шушы форсатны кулланып калыгыз. Иртәгә дә ураза тотырга тырышыгыз. Шуңа күрә әйтәләр бит, 9-ы, 10-сы, 10-сы, 11-е 3 көне тотсаң хәерлерәк, монда тагын да хәерлерәк. Тагын шушы хәбәргә дә иншалла ирешәсез. Шуңа күрә мөмкинчелек бар икән, тотып калыгыз, сәламәтлегегез бар икән, көч куәтегез бар икән, иншалла Аллаһ Тәгалә инде шушы уразаларны тотып чыгарга насыйп вә мияссәр әйләсен. Шулай, хөрмәтле җәмәгать, чынлап та бу лаеклык бөек көннәрдән, инде Мөхәррәм ае гомумән уразага лаек бер шушындый пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Рамадан аеннан тыш иң күп ураза тота торган айлар Мөхәррәм айлары дип тә хәбәр китерелә. Шуңа күрә бу атнада Гашурәдә тота алмадыгыз икән, башка көннәрендә тотып калырга тырышыгыз. Аның фазаил гамәлләрдә төрле хадисләр бар буның хакында. Һәрбер көне 1000 ел гыйбадәт кылган һәм дә башкасы, башкасы. Инде Аллаһ та Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм без ураза тотсын дип, безгә күп кенә мөҗдәләр, хәерле шушындый хәбәрләр җиткезә, без ураза тотсын дип. Инде аның савабын Аллаһ Тәгалә бирүче. Ураза тотучының савабы беләбез, инде фәрештәләр санап бетергесез. Шуңа күрә иншалла Аллаһ Тәгалә шушы савапларга ирешергә насыйп вә мияссәр әйләсен. Һәм дә шулай ук гыйбадәт ягыннан, хөрмәтле дин кардәшләрем, бу хөрмәткә лаек булган көннәр. Бар кичәләр гыйбадәткә лаек булган, ягъни бар көннәр үзенең кыйммәтен кичәләрдән алалар. Бар кичәләр үзләренең кыйммәтен көннән алалар. Мәсәлән, җомга кичәсе, җомганың кичәсе аның кыйммәтлеге көненнән алына. Җомга көне хәерле, шуңа күрә кичәсе дә аңа баглы булганга кичәсе хәерле, бәрәкәтле кичәләр. Элек әби бабайларыбыз атна кич мунча керәләр иде, мунча ягып, четверг көнне кояш батканнан соң мунча ягып мунча керәләр иде. Бу гадәтебез бар иде халкыбызда. Атна кич дип пәндишәмбе көнне мунча ягыла. Җомгага гөсел алынсын дип сөннәт кылганнар. Кичәсе бәрәкәте көненнән алына. Менә Гашура көне дә шулай ук, менә үткән кичә Гашураның кичәсе көненнән алына. Көне хәерлерәк кичәсенә карата бу очракта. Шуңа күрә төннә гыйбадәттә үткәрмәдегез икән, өстәмә гамәл гыйбадәт үткәрмәдегез икән, кайгырмагыз. Әле вакытыбыз бар. Бүгенге кояш батканчыга кадәр бу көн хөрмәтле көннәрдән Аллаһ каршында гыйбадәтләр арттырыла, тәүбәләр кабул итә. Шуңа әле мөмкинчелегегез бар. Бүген кичәне йоклап калдым дип, инде ятырга димәгән, бүген көне буе гыйбадәттә үткәрегез бу көнне. Булган кадәр буш вакытыгызны тутырыгыз гыйбадәт белән. Мәсәлән, Кадер кичәсе беләбез, Кадер кичәсеннән соң көне бар. Менә ул көннең кыйммәтлеге Кадер кичәсеннән алына. Шушындый көннәребез бар. Бүген әйтәм, көне кыйммәтлерәк кичәсенә карата. Шуңа күрә гыйбадәттә үткәрик, тәүбәләребезне кылыйк иншалла. Бу көндә, хөрмәтле җәмәгать, күп кенә пәйгамбәрләребез котылышка ирештеләр. Адам алейхиссәламның бу көннәрендә тәүбәләре кабул итте. Кабул ителде Аллаһ тарафыннан. Чынлап та Адам алейхиссәламның кыйссасы бөек кыйссалардан. Һәм дә Аллаһ Тәгалә Коръәннең башыннан алып ахырына кадәр диярлек һәрбер җирдә Адам алейһиссәламнең вә Иблис ләгънәтуллаһи алейһиның җәннәттән куылулары, Адам алейһиссәламнең инде Иблис тарафыннан алданулары, бу кыйса Коръәннең башыннан Бәкара сүрәсеннән башланып ахырына кадәр бара. Аллаһ Тәгалә еш кабатлый бу безне вакыйганы. Димәк ки, Аллаһ Тәгалә еш кабатлый икән безгә бу вакыйгада безнең өчен күп дәресләребез бар. Һәм дә инде без моның хакында күптән сөйләшкәнебез юк. Шуңа күрә монда да инде Али Адәм алейһиссәламның исеме аталып китте икән, моны да искә бер төшереп китик. Аллаһ субхана ва тааля Адәм алейһиссәламны туфрактан ярата. Җирдән ярата, корыган җирдән ярата. Һәм дә Адәм алейһиссәламны яратканнан соң бәдәне инде бер җир шәкелендә ятып тора. Иблис ләгънәтуллаһи алейһи инде фәрештәләр һәм дә иблис, җеннәр инде алар кешеләрдән әүвәл иртәрәк, күпкә иртәрәк яратылалар. Һәм дә бында да Аллаһ Тәгалә Адам алейһиссәламны туфрактан яратканнан соң, әле җан бирелгәнчегә кадәр Адам алейһиссәламның бәдәне ята җир рәвешендә. Иблис ләгънәтуллаһи алейһи фәрештәләр белән йөриләр шушында, аның тирәсендә. Иблис тә кызыксына, бу нәрсә микән, кем микән бу дип аптырый. Һәм дә фәрештәләрдән дә сорый. Сез моның кем икәнен беләсезме? Ни өчен яратылды? Нәрсә өчен? Максаты нәрсәдә моның дип сорый. Фәрештәләр дә ди диләр, юк, белмибез диләр. Иблис, белегез, хөрмәтле җәмәгать, Иблис ләгънәтуллаһи алейһи фәрештәләрнең остазы була. Ягъни шул хәтлек югары дәрәҗәдә гыйлеме була, хәтта ки фәрештәләргә фәрештәләрне өйрәтеп йөри. Канатлары була, канатланган рәвештә балкып тора нурдан, тышкы кыяфәте шундый нурлы була. Эчке кыяфәте киләчәктә ачыла нәрсә бар икәнен эчендә. Әмма тышкы кыяфәтеннән нурлы бер рәвештә фәрештәләрне өйрәтеп йөри торган, гыйлем бирә торган әйтелә хәбәрләрдә, хөрмәтле җәмәгать, риваятләрдә җир йөзендә Иблиснең гыйбадәт кылмаган җире юк. Ягъни җирдә, бөтен җирдә, хәтта ки менә без сезнең белән монда утырабыз хәзер, әле бу мәчетләр булмаганда, элеккеге заманнарда Иблис инде монда килеп бу җирлектә гыйбадәт кылган. Җир йөзендә аның гыйбадәт кылмаган җире юк. Һәм дә шушында Адам алейһиссәламны күреп инде бәдәнен, аны өйрәнә, эченнән кереп чыгып, бөтен кимчелекләрен күреп чыга. Һәм дә шуннан ук инде эчендәге тәкәбберлеге кайный башлый. Фәрештәләргә нәрсә ди? Сорау бирә. Карагыз әле ди, Аллаһ Тәгалә аны сездән хәерлерәк итсә, сез нәрсә эшләрсез ди. Әйтми бездән дип әйтми, бездән хәерлерәк, үзеннән хәерлерәк күрми. Соравын фәрештәләргә бирә. Сездән хәерлерәк итсә ди, сез нәрсә эшләячәксез ди. Фәрештәләр әйтә, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынабыз, ничек бар шулай булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләнең әмереннән чыкмыйбыз диләр. Иблиснең шушында, әйтәм бит, шушы тәкәбберлеге уянып, хәтта ки бер риваятьтә китерелә, Адам алейһиссәламнең эченә төкереп куя. Фәрештәләр шушы төкергәнен алып, бер риваятьтә инде төкергәнен хөрмәтен хөрмәт итеп Адам алейһиссәламнең өлешеннән алып, шушы җирдән бер өлешеннән әйтелә, эт яратыла, бер өлешеннән хөрмә яратыла. Шуңа күрә хөрмә, хөрмәтле җәмәгать, хөрмәдә бар бөтен әйбер безнең тәнебезгә кирәк булган. Шуңа күрә элеккеге сәхабәләребез хөрмә белән генә дә тормышларын үткәргәннәр, уразаларын ачып, сәхәрләрен кылып, ифтарларын хөрмә белән кылганнар. Ягъни безнең бәдәнебезгә булган бөтен булган минераллары һәм дә бөтен өлешләр бар. Эт тә яратыла дип китерелә, һәм дә этне дә шуннан галимнәр әйтәләр, бөтен хайваннар арасыннан кешегә иң күп итагать итә торган хайван ул эт ди. Мачы да ул хәтлек түгел. Мачыга итен бирәсең, китте. Сөтен эчертәсең, эчен сөтен эчеп китә. Эткә ризык биргәннән соң, хөрмәт итеп әле хуҗасына карап торып рәхмәтен дә әйтә. Хуҗасының авызына карап тора диярлек. Саклап тора, карый, хөрмәт итә. Шуңа күрә галимнәрнең сүзе бар. Әгәр дә ди кеше менә эт ничек хуҗасына итагать иткән кебек, кеше шул кадәр булса да Раббына итагать итсә иде ди, әүлия булыр иде ди. Аллаһның дусты булыр иде ди. Эт кадәр дә без, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәгаләгә кайбер чакта итагать итә алмыйбыз. Эт еллар буе утырып торырга әзер хуҗасын көтеп. Без инде Раббыбызга андый итагатьлегебез, Аллаһ Тәгалә инде хакыйкый рәвештә үзенә итагать итәргә насыйп вә мияссәр әйләсен һәммәбезгә. Адам алейһиссәламгә җан кертелә. Җан да кертелә, хөрмәтле җәмәгать, борыннан. Борыннан кертә башлый җаны. Җан керә башлау белән кытыклап җибәрә, берә ис кергәч теге кытыкланып куя бит борыннарыбыз. Шуның кебек җан кергәндә дә Адам алейһиссәлам шушыңардан төчкереп куя. Төчкергәннән соң да беренче сүзе, адәм баласының беренче сүзе Әлхәмдүлилләһ ди. Безнең адәм балалары, адәмнең, Адәм алейһиссәламнең һәм дә кешелек дөньясының беренче сүзе Раббыбызга хәмд әйтү. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә гомер буе безне шушы сүздән аермасын, иншаллаһ. Хәмд әйтә, һәм дә бер риваятка карата фәрештәләр, берсе риваятка карата Раббыбыз, Ярхамукаллаһ дип әйтелә. Хатын-кызларга инде Ярхамукилләһ дибез. Шуңа күрә төчкергән кеше Әлхәмдүлилләһ дияргә тиеш, бу сөннәтләрдән булып тора. Адам алейһиссәламнең чорыннан килә торган сөннәтләрдән. Төчкергәч Әлхәмдүлилләһ дибез. Төчкергән кешенең Әлхәмдүлилләһ дигәнен ишеткән кеше Ярхамукаллаһ дияргә тиеш. Бу төчкерүченең хакы. Төчкереп Әлхәмдүлилләһ әйткән кешенең хакы аңарга Ярхамукаллаһ дип әйтү. Бу нинди хак? Кешенең ишетсәң, төчкергәненнән соң Әлхәмдүлилләһ дигәнен ишеттең, аңа Ярхамукаллаһ димәдең, кыямәт көнендә сиңа килеп хакын алачак синнән. Бу кешенең хакы. Әйе, кеше төчкерде икән, әлхәмдүлилләһ әйтмәде икән, ул кешегә ярхамукаллаһ дип әйтелми. Әлхәмдүлилләһ диюче кешегә генә әйтелә. Ишетмәде икән, башка мәсьәлә, әйе, ишетмәдем дип кыямәт көнендә әйтәчәксең. Хакыйкый рәвештә. Әмма инде ишеттең икән, тавышлы рәвештә ул ишетерлек дәрәҗәдә син аңа ярхамукаллаһ дип әйтергә тиеш. Бу аның хакы. Әй, башка тагын кайтару бар, яһдина ва яһдикумуллаһ дип, һәм дә башка риваятләрдә бар кайтарулар. Бунсы төп хак ярхамукаллаһ кайтару хакы. Шуңа күрә әлхәм төшкергәч тен әлхәмдүлилләһне тавышлы рәвештә әйтәбез, дин кардәшебез ишетерлек дәрәҗәдә. Һәм дә дин кардәшебез әлхәмдүлилләһ диде икән, аңарга ярхамукаллаһ дип әйтергә онытмыйк. Бу сүзләрне ятлыйк белмәсәк, авыр сүзләрдән түгел. Хатыныбыз төчкерде икән, ярхәмукилләһ дибез хатыныбызга. Шушылай итеп җан кертелә Адам алейхиссәламгә, җан кертелгәннән соң да Аллаһ Тәгалә фәрештәләренә, күк әһелләренә әмер итә Адам алейхиссәламгә сәҗдә кылырга. Бу вакыйганы беләбез. Фәрештәләр кемгә сәҗдә кылалар? Адам алейхиссәламгәме, Раббыбызгамы? Раббыбызга сәҗдә кылалар. Нинди якка борылып? Адам алейхиссәламнең ягына борылып. Ягъни бу бер кыйбла итеп сайлана шушында. Ягъни фәрештәләр монда ширк кылмадылар, Аллаһ Тәгаләдән башкага гыйбадәт кылмадылар, Аллаһка сәҗдә кылдылар. Әмма Аллаһ Тәгалә әмер итте тарафын Адам алейхиссәламнең тарафы. Без дә сезнең белән Каабатуллаһка таба юнәлеп намаз укыйбыз, сәҗдәбезне кылабыз. Әмма без Каабатуллага табынабызмы? Аллаһ Тәгаләгә табынабызмы? Кара ташка табынабызмы? Аллаһ Тәгаләгә табынабызмы? Әлбәттә, әлхәмдүлилләһ, барыбыз да беләбез, Аллаһ Тәгаләгә табынабыз. Каабатулла вә Караташ бу безнең инде хөрмәт итә торган бинабыз, хөрмәт ителә, әлбәттә, әмма без Каабатуллага гыйбадәт кылмыйбыз, кара ташка гыйбадәт кылмыйбыз, без Раббыбызга гыйбадәт кылабыз. Аллаһ Тәгалә бер тараф безгә сайлады. Шушы якка таба гыйбадәт кылыгыз, диде. Монда хәзер һәрберебез теләгән якка намаз басып укый башласак, монда безнең бер тәртип булмый арабызда. Шуңа күрә мөселманнар арасында тәртип булсын, бөтен дөнья мөселманнары бер тарафка гыйбадәт кылсыннар дип, Аллаһ Тәгалә әмер итте Кәгъбәтуллаһка таба гыйбадәт кылырга. Бу очракта да Адам алейһиссәлам бер сәҗдә тарафы итеп кенә билгеләнде. Иблис ләгънәтуллаһи алейһи үзен өстенрәк күреп сәҗдә кылмады. Фәрештәләр сәҗдәдән торганнан соң шушы хәлне күреп, Иблис Иблискә сәҗдә кылу бирелмәде дип, ул кылмады дип тәкәбберләнде дип, без тәкәбберләнмәдек. Без Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәдек дип, Аллаһ Тәгалә рөхсәт итте безгә үзенең әмерен үтәргә дип, шөкрана йөзеннән фәрештәләр тагын бер тапкыр сәҗдә кылалар. Ике сәҗдә кылына. Шуңа күрә без дә бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, намазларыбызда сәҗдә икешәр тапкыр кылабыз. Шулай итеп, Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынмый иблис, һәм дә Аллаһ Тәгалә аңардан сорый: "Я иблису, ма манака ан тасҗуда лима халакату мин биядей?" Я иблис, ни өчен сәҗдә кылмадың? Ни өчен тыелып калдың? Мин әмеремнән, мин яраткан шушы Адам алейһиссәламны тараф билгеләгәннән соң, әмер килгәннән соң ни өчен сәҗдә кылмадың дип сорау биргәннән соң, иблис нәрсә ди? Кала халактани мин нари ва халактаху мин тин. Ул әйтә: "Мине син яраттың уттан, һәм дә син аны җирдән яраттың, мин аңардан хәерлерәк" дип, инде үзенең акылына нигезләнеп шушындый нәтиҗә чыгара. Беренче ялгыш нәтиҗә чыгаручы кем була? Иблис ләнәтуллаһи алейхи. Хәлбуки алай түгел, нәрсә хәерлерәк? Җирдә күпме әйбер үсә, күпме җимешләр үсә, утның да әйе хәерле тарафы бар, сүз дә юк. Әмма ул күп очракта яндыра, юк итә торган сыйфатлары бар. Җир исә җимешләрен бирә, үсемлекләр бирә, күпме матурлыклар үсә җир өстендә. Һәм дә файдалы әйберләр бар. Шуңа күрә хакыйкатьтә исә җир хәерлерәк утка карый. Әмма инде иблис ялгыш нәтиҗәләр чыгарып, шушында үзен өстен күреп, шушылай итеп тәкәбберләнә. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, күп очракта үзебезнең акылыбызга гына ышанырга түгел. Ялгыш уй-фикер чыгарырга мөмкин без күп очракта. Шуңа күрә дингә, әүвәлә дингә күз салырга кирәк. Раббыбыз бу мәсьәлә хакында нәрсә әйтә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу мәсьәлә хакында безгә нинди хәбәр җиткезә дип, башта бу мәсьәләне диннән карарга кирәк. Нәтиҗә чыгарганчыга карай алдан. Шуңа күрә нәтиҗә чыгарыр алдыннан шәриәткә күз салабыз. Һәм дә шәриәт кушканча үтибез иншалла. Шулай итеп ялгышлык кыла, шулай итеп дөрес нәтиҗә чыгармаганнан соң Аллаһ Тәгалә аны куа, җәннәттән, күкләрдән куыла. Кала фахруҗ минһа фа иннәкә раҗим. Без сине чык ди, куылдың ди, син артык куылганнардан. Һәм дә иблис тә нәрсә ди? Миңа ди вакыт бир ди. Кыямәт көненә кадәр миңа вакыт бир ди. Кала фанзирни иля яуми юбъасун. Аларның кире тергелзәчәк көннәренә кадәр миңа вакыт бир ди. Ягъни кыямәт көненә кадәр миңа вакыт бир ди. Раббыбыз да рөхсәт итә. Вакытын бирә. Иля яумил мәгълүм, мәгълүм булган көнгә кадәр, ахыр заманга кадәр вакыт бирелә. Һәм дә иблис сүзен бирә нәрсә ди? Кала фабииззатика ла угвияннахум аҗмаин. Сүз бирә, мин аларны адаштырырмын ди. Ялгыш юлларга кертермен ди. Залалат юллары белән алып барырмын ди. Илля ибадака минһумул мухлисин. Фақат мухлис кулларыңнан тыш башкаларны адаштырырмын, мухлис кулларыңны исә адаштыра алмам дип. Раббыбыз да әйтә, адаштырырсың ди, әмма мухлис һәм дә ихлас рәвештә булган, ихлас гыйбадәт кылучылар тәкъва ияләрен адаштыра алмассың ди, Раббыбызның рәхмәте белән. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. Аллаһ Тәгалә бу Сад сүрәсенең соңгы аятларында әйтә, Раббым хак сөйли, хак сөйләдем ди, сүзләрем хак. Җәһәннәмне синең белән һәм дә сиңа иярүчеләр белән тутырырмын диде. Ягъни кем дә кем иблис ләнәтуллаһи алейһинең юлы буенча барса, аның артыннан иярсә, Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә кертә. Аллаһ Тәгалә һәммәбезне сакласын шушы хәлләрдән. Аллаһ Тәгалә коткарсын һәммәбезне. Иблис безнең чын дошманыбыздан. Шайтан безнең дошманыбыз, хөрмәтле дин кардәшләрем. Шайтанның вәсвәсәләренә иярмик. Ничек атабыз, анабызны җәннәттән чыгарды. Ягъни куылганнан соң кире җәннәткә керергә юл таба. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән. Бу Аллаһ Тәгалә бер сынау, бер булуы сәбәпле Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә, риваятләргә карата еланның авызында керә. Әмма Аллаһ Тәгалә рөхсәте белән була. Һәм дә Адам алейһиссәлам белән анабыз Хава радияллаһу анһаны инде алдатып җимеш ашаттыра. Хәтта нинди сүзләр куллана? Нәрсә ди? Беләсезме, ни өчен Раббыгыз сезгә рөхсәт бирми шушы җимешләрне ашарга? Чөнки фәрештәләр булырсыз дип һәм дә җәннәт, шулай ук җәннәттә мәңгелек каласыз дип сезгә бирелми ул дип. Онытылып, алданып, Адам алейһиссәлам һәм дә анабыз Хава радияллаһу анһу шушы җимештән ашыйлар. Онытылган рәвештә инде шушыны кылалар һәм дә инде өсләреннән киемнәре төшә, җәннәт киемнәре, гаурәтләре ачыла. Һәм дә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезгә әллә әйтмәдеммени соң ашамаска дип, шунда ук тәүбә кылалар. Гафу сорыйлар Раббыбыздан. Каля Раббана заламна анфусана ва иллам тагфир лана ва тархамна ланакунанна минал хасирин дип, бу доганы һәммәбез белә, Адам алейһиссәламның инде догаларыннан булып тәүбә сорыйлар. Бу доганы ятлыйк, хөрмәтле дин кардәшләр. Шулай итеп куылалар җиргә, һәм дә куылганнан соң әйтә, Иблис белән аның һәм дә кавымы белән синең балаларың, синең балаларың дошман булалар гомер буе, ул синең ачык дошманың дип хәбәр бирелә. Адам алейһиссәлам җир йөзендә бер риваяткә карата 100 еллап йөри, күкләргә һич башын күтәрмәдән, күзләрен аска гына каратып, инде оялып, шушы булган хатасыннан сәбәпле күкләргә карамый. Инде әйе, Раббыбыз күкләрдә түгел, әмма җәннәтнең мәканы күкләрдә, аршның мәканы күкләрдә, һәм дә инде доганың тарафы күкләрдә, шуңа күрә инде шушылай оялып, инде Аллаһ Тәгалә инде тарафтан, вакыттан мунәззәһ, чиста булганга күрә инде Раббыбызның тарафын әйтмибез күкләрдә дип, һәм дә шушында оялып йөри башын күтәрмичә, әмма 100 елдан соң инде нинди сүзләр әйтә, тәүбәсен кыла, бихурмәти Мухаммадин саллаллаху алейхи вәссәлам. Мухаммад саллаллаху алейхи вәссәламның хөрмәтенә мине гафу ит ди. Игъфир, гафу ит мине һәм дә шулай ук тәүбәмне кабул ит ди. Ва тақаббал тәүбәти, минем тәүбәмне кабул итеп, Адам алейхиссәлам дога кыла. Раббыбыз да сорый, син каян Мухаммад саллаллаху алейхи вәссәлам хакында беләсең ди. Мин күрдем ди, аршыңда ди, синең исемең кырыеңда язылган аның исеме ди. Әгәр дә ул синең өчен мөһим зат булмаса, син аның исемен үзеңнең исемең янына куймас идең ди. Бүгенге көндә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вәссәламны яратмаган затлар, яратмаган затлар, ачыктан әйтәм. Мәчетләрдә Аллаһ ва Мухаммад күрсәләр, безнең мәчеттә юк, башка мәчетләрдә бар. Аллаһ язылган бер тарафта, бер тарафта Мухаммад язылган. Шушыңарга гафу итегез, эчләрендәге булган әйберләр кайный башлый. Сез ширк кыласыз имеш ди. Мухаммадка табынасыз ди. Сез Аллаһ исеме кырыена Мухаммадның исемен куйдыгыз диләр. Раббыбыз үзе каршында язган, бергә куйган. Курани Кәримдә Аллаһ Тәгалә Фатх сүрәсендә Мухаммадур Расулуллаһ, Мухаммад Расул Аллаһ бер рәттән килә, бер юлда Мухаммад та язылган, Аллаһ та язылган. Аллаһ үзе бер юлга куйган икән. Синең нинди хакың бар безгә каршы сүз әйтергә? Яратмаган кеше генә әйтә ала аны. Без Мухаммад саллаллаһу алейһи вәссәламгә гыйбадәт кылмыйбыз, мусульман берсе дә пәйгамбәргә гыйбадәт кылмый. Без Аллаһка гыйбадәт кылучылар. Сез андый сүзләр безгә каршы әйтәсез икән, димәк ки, сез безгә карата нинди бөек ялган сөйлисез. Моның өчен кыямәт көндә җавап бирәчәксез. Аллаһка мусульманнар гыйбадәт кыла, пәйгамбәргә өммәтлек кылына, гыйбадәт кылынмый, өммәтлек кылына. Пәйгамбәребезгә өммәтлек кылыну нәрсә ул? Аның сөннәте буенча яшәү. Аның шушы китергән хакыйкый юлны яшәп, аның сөннәте буенча яшәп башкаларга җиткезү өммәтлек дип атала. Без пәйгамбәребезгә гыйбадәт кылмыйбыз. Адам алейһиссәлам да пәйгамбәребезнең исеме хөрмәте йөзенә дога кылды. Әгәр дә мин хәзер кылсам дога, я Раббым, я Раббым Аллаһым, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәссәламның хөрмәте йөзенә шушында утыручыларны гафу ит, мине гафу ит, җәмәгатьне гафу ит, һәммәбезне гафу ит дип дога кылсам, ширк буламы, юкмы? Башында нәрсә дидем? Я Раббым дидем. Аллаһтан сорыйм, пәйгамбәребездән сорамыйм бит. Я Раббым дип сорыйм, пәйгамбәребезнең хөрмәтенә дип, син аны яратасың. Без аның өммәтеннән, аның хөрмәтенә догабызны кабул итеп дога кылабыз. Монда бернинди ширк юк, хөрмәтле дин кардәшләр. Әйе, барып ярдәме булмаган заттан ярдәм сорыйсың икән, монысы башка мәсьәлә. Әмма син аның хөрмәтенә, аның изгелеген беләсең. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хаҗга баручылар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм кырыена барып аңа сәлам бирмәкче булалар. Анда вахаби булган сакчылар нәрсә куып торалар? Кит, кит, ширк, ширк, ширк дип куып торалар. Пәйгамбәребезгә сәлам бирергә бирмиләр, дога кылырга бирмиләр. Баручы пәйгамбәребезгә табыныр өчен бармый анда. Пәйгамбәребезгә сәлам бирә. Пәйгамбәрләр тере, моны хәбәрләрдән беләбез. Шаһитләр тере булган кебек, пәйгамбәрләр нишләп тере булмасын? Алар тере, гыйбадәт кылалар ди, хәбәрләр моның хакында бар динебездә. Пәйгамбәребезгә сәлам биреп китеп, аның кырыенда дога кылуыңның бер ширкы юк. Я Раббым, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның хөрмәтенә тәүбә ит, тәүбәмне кабул ит һәм дә вә башкасы башкасы. Әйе, шиктән чыгарга кирәкми, Раббыбыздан сорыйбыз, сүз дә юк. Инану, ышануыбыз бирүче, хәлеңне үзгәртә алучы Раббыбыз гына. Монда мисал ни кебек, хөрмәтле җәмәгать, ипи барырга барганда бит, ипи алыр өчен бит без бит ипи пешерүчегә барабыз. Бер дә утырмыйбыз бит, я Раббым, ипи бир, ипи бир дип. Бу сәбәп дөньясы, монда сәбәпләргә. Ипине кем бирүче? Раббыбыз бирүче. Әгәр дә син ышансаң, ипине сиңа шушы ипи пешерүче бирә икән, монда да ширккә керә аласың, сүз дә юк. Әмма син монда бит инде күчермә мәгънәдә, син аның барып ипи сорыйсың. Раббың биргән, ул кешене Раббың яраткан, ул басуда үскән икмәкләрне Раббың я үстергән, җирне биргән Раббың, буны белә торып мусульман кешесе ширкка керми. Ипине барып сорыйсың ипи сатучысыннан, монда инде күчермә мәгънәдән аңардан сорыйсың, беләсең Раббыбыз бирүче. Дога кылганда да монда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хөрмәтенә дога кыласың икән, беләсең Аллаһ Тәгалә сиңа бирүче. Шуңа күрә акыйдаң көчле икән, монда ширкка кермисең. Син чөнки сорыйсың Раббыбыздан. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, монда да башка әле хәтта башка риваятлар бар, хадисләрдә, сахих хадисләрдә килә, Абу Бакр радияллаһу анһу вафат булганнан соң, Умар радияллаһу анһу вафат булганнан соң сахабалар изге халифләрнең хөрмәте йөзенә яңгыр сораган хәбәрләр бар. Я Раббым, Абу Бакр радияллаһу анһуның хөрмәтенә, Умар радияллаһу анһуның хөрмәтенә яңгыр бир дип дога кылалар. Пәйгамбәребез вафатыннан соң аның хөрмәтенә дога кылалар, Раббыбыздан сорыйлар. Шуңа бу шундый нечкә мәсьәлә, әмма инде бер сез аңлап китер өчен моны аңлаттым, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәгалә һәммәбезне сүз юк, һәммәбезне ширктән сакласын. Һәммәбезне ширктән сакласын. Безне сакларга тырышкан дин кардәшләребезгә шөкранәләр булсын. Әмма аларга да, безгә дә, һәммәбезгә дөрес аңлаеш, динебездә дөрес аңлаеш Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Адашкан юлдан барабыз икән, тугры юлына чыгарсын. Адашкан дин кардәшләребезне дә Аллаһ Тәгалә туры юлына чыгарсын. Бер өммәт булып бергә барыр өчен, хөрмәтле җәмәгать. Тышкы яктан безне һаман таркатырга телиләр. Әйе, арабызда Әбу Бакр белән Умар радияллаһу анһуның төрле фикерләре бар ие. Безнең дә бүген өммәттә төрле фикерләр бар, әмма бу бит сәбәп аерылыр өчен түгел бер-беребез белән талашып сугышып бетергә. Битебезгә әйтик бер-беребезгә, менә син шушындый җирдә хата эшлисең, мин шушындый җирдә синдә хата күрәм. Утырып китапларны бергә ачып, галимнәрнең сүзен карыйп, моның яхшы нәтиҗәсе булырга мөмкин. Берләшәбез, хаталарыбызны табабыз бер-беребезнең. Әмма бер-беребезгә инде талашып ятып, түбәнсетеп, хөрмәтле җәмәгать, алай итеп ятмыйк, берләшик. Адам алейхиссалам җәннәттән инде куыла. Тәүбәсе Ашура көнне кабул була. Шуңа күрә бүген тәүбәләрнең кабул ителә торган бөек көне булып тора. Һәрберебезнең гөнаһыбыз бар. Һәрберебезнең хаталарыбыз бар. Бүген Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә тәүбә кылырга насыйп итсен. Вә тәүбәбез кабул була торган дәрәҗәдә тәүбә кылырга насыйп итсен. Тәүбәләребезне дә кабул итсен иншаллаһ Аллаһ Тәгалә. Бу көннәрдә Муса алейхиссалам өммәте белән котылды. Аларны өммәт, ул өммәтне коткарган кебек Аллаһ Тәгалә бүген зөлемлыкка ирешкән мусульманнарны да коткарсын иншаллаһ. Бу көндә Фиргавн юк ителде. Бүгенге көннең фиргавннәрен дә Аллаһ Тәгалә ләгънәт итеп дөнья йөзеннән юкка чыгарсын, халак итсен ул затларны. Кешеләргә яшәргә бирмәгән, зөлемлек кылып ята торган ул затларны Аллаһ Тәгалә юк итсен. Аллаһ Тәгалә кылган шушы көннәребездә догаларыбызны кабул итеп, бердәм булып, бер өммәт итеп яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылсын. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вәсәлләмгә хакыйкый өммәтлек кылып, Раббыбызга хакыйкый коллар булып яшәргә насыйп вә мияссәр әйләсен.